Чираттагы кытлау хатыбыз Иске Зеленое авылына аша. Бугын үзенең матур тулган көнен хөрмәтле якташыбыз Латыпова Мөнирә Тагир кызы каршылый. Шушы олы гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан уллары Илдус, тормыш иптәше Әлфия, Рамил, тормыш иптәше Зөлфия, Фаил, тормыш иптәше Юлия барысы да гаиләләре белән кытлыйлар. Яраткан, газиз, сөекле, бердәнбер, иң якын кешебез, әниебез, әбекәебез. Менә синең матур туган көнең җитте. Бу якты бәйрәмең көнендә сиңа иң беренчедән барчабызда олы рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Мәрхүм әткәебез белән бергә, урыны җәннәттә булсын, сез безне 3 балагызны тәрбияләп үстереп, олы тормышка аяк басарга ярдәм иттегез. Безнең гаилә район күләмендә абруй, ихтирам яулаган гаилә. Сезне белмәгән һәм хөрмәт итмәгән кешеләр бик аздыр. Үзегезнең матур яшәешегез белән безгә дә, бала оныкларыгызга да гомерлек үрнәк булдыгыз. Әнкәебезнең бүген дә сүзе гаиләдә иң мөһиме. Ул кирәк чакта киңәшендә, үгет насихәтендә бирә. Юлдан тайпыла башласак вакытында туры юлга кайтарып кисәтүендә ясый. Яратканыбыз безнең. Рөхсәт ит сине чын күңелдән кытлап, башлап саулыклы, иманлы озын гомер теләргә. Безнең яныбызда гел шулай җылыңны өләшеп, безне мәңге бала итеп яшәт. Газиз әнкәебез каршы ала бүген матур туган көннәрен. Санап бетереп буламысың икән аның узган йокысыз төннәрен. Әткәебез белән безнең хакта уйлап гомерләрен кичерде. Матур тәрбиясен биреп безгә чын кешеләр итеп үстерде. Әнкәебез, гомереңнең хәзер җитте иң матур чаклары. Калды инде артта югалтулар, тормышыңның кайгы, зарлары. Алда безгә карап, гел шатланып, яшә газизыбыз йөзгәчә. Без дә синең кадерләрен белеп, яшәрбезче хәлдән килгәнчә. Яратабыз сине олы сөю, ихлас хөрмәт тулы йөрәктән. Алда яңгыраячак җырларыбыз булсын сиңа олы бүләктән. Хөрмәтле Мөнирә Тагировна, бар изге теләкләргә дә кушылып, сезгә бүләккә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Әнкәемнең җылы сүзләреннән моңсу дөньям балкый ямьлерәк. Әнкәем иштән алган җылы икмәк, алма хөрмәләрдән тәмлерәк. Әнкәемнең җылы сүзләреннән сагыш борчуларым тарала. Әй Ходаем, газиз әнкәемне бәла казалардан арала. Әнкәй бәгърем сүнмәс җырым бисин, иң кадерле яшәү җырым битсин. Тормыш юлларымда бул янәшә, кайгы күрмә әнкәй мең яшә. Әнкәемнең җылы сүзләреннән сагыш борчуларым тарала. Әй Ходаем, газиз әнкәемне бәла казалардан арала. Әй Ходаем, газиз әнкәемне бәла казалардан ара.
Куанычлы